Мин хәрби врач. Сезнең Гөлбикәгезне күреп, шатланып, моңланып, елмаеп, көлеп, дәртләнеп утырдым. Мин Казан кызы. Рауза апа, сез минем кумирым. Сезнең уйнавыгызны ихластан ышанып карыйм. Минем туганнарым юк, әмма якыннарым, дусларым никадәр күп икән. Шуларның берсе, сез. Биейді шулай тыпыр-тыпыр китереп. Эх! Яшь гомерне уза дилләр узганын күрсәң иде, узган чакта тотып алып кирәген бирсәң иде. Эх! Узган чакта тотып алып кирәген бирсәң иде. Эх! Эх! Ай, билемне авырттырасың бит. Әйдә, Сәлимәкәй. Карчыкларны уйный алмадым. Уйный алмыйм, чөнки үземне тота алмыйм сәхнәдә. Мин ниндидер гел этәргеч сәхнәдә мин әкрен йөри белмим. Чабам, миндә гел ашкыну бар ниндидер. Миңа хәзер 90 яшь. Хатын-кыз яшен яшерә диләр. Ә нәрсә өчен яшерергә тиеш мин? Мин гомумән гомеренең узганын белмәдем. Ни өчен дисәң, мин бөтен рольләрем, уйнаган рольләрем минем бөтенесе булды героиналар. Кызлар. Гел мин ничә яшьләргә хәтле мин яшь, яшь кызларны уйнадым. Шуңа күрә, наверное, мин минем яшь узганын сизмәгәнмендер мин. Театрда мин эшли башлаган вакытта яшьләрдән бер мин идем. Хәзер театрда иң олы кешеләрдән санала бер мин. Бер мин хәзер театрда. Олылар белән мин кергән вакытта һәрберсе тарих булырдай энҗе бөртекләре. Театрны төзегән артистлар белән эшләдем мин. Кем туар икән? Ул булса да ярый, кыз булса да ярый. Тик бәхете, исәнлеге белән генә тусын. Әгәр дә ул булса, әгәр дә ул булса, Лотыф дип кушарга ярамас микән? Ә юк, юк, ярамас та, кирәкмәс тә. Мин 1928 елны тудым. Минем әтием, әнием укытучылар иде. Элек бит укытучыларның авторитетлары бик зур иде. Алардан да укымышлы кеше юк иде. Концертлар куялар иде бәйрәм вакытында. Ул бәйрәм вакытларын элек менә хәзер сагынып сөйлим мин, ул вакытта бөтенләй икенче иде шул. Китәләр иде, халык бәйрәмгә хәзерләнә, суялар, сыерны нәрсә суеп, бөтен авыл халыкын аш пешереп, күмәчләр пешереп аларны сыйлыйлар иде беренчедән. Мәктәпкә менә бәйрәм, настоящий бәйрәм белән чын-чын бәйрәм була торган иде элек. Аннан демонстрациягә китәләр иде. Авыл э, буенча ура кычкырып яшәсен Советлар Союзы менә шундый ниләр белән, лозунглар белән авыл әйләнәләр иде. Шуннан кайтканнан соң ул балаларга капчык-капчык прәникләр, капчык-капчык конфетлар алып кайталар иде. Балаларга шуларны өләшәләр иде. Балалар шатланалар иде. Менә ниндидер бәйрәм, бәйрәм бар иде. Әти бик матур итеп гармунда уйныйдыр иде. Тәлиян гармуны бар иде аның үзе ясаган ике гармуны бар иде аның. Әнкәй минем уйнады Галиябануның әнисен, мин әле хәтерлим. Ул вакытта мин шул 4-5 яшьләрдә булганмындыр инде. Менә шул сәхнә артында утырадыр инде. Болай иттереп карап утырадыр инде. Мине дә җырлаталар ие. Минем өч төрле җырым бар иде. Тимә, тимә, күбәләк. Әнә Шалик әйтәле, күбәләк сөйләшеп, тагын матрос биюе. Менә шуларны биетәләр иде, җырлыйдыр ием, сөйлидер ием. Менә шуннан минем күңелемә кереп калган ахры, менә бу артистка булу дигән булу исәбе булган иде миндә. Шул вакыттан ук миндә туган ул әйберләр. Мин төш күрдем. Ул вакытта минем әтинең әнисе белән әби белән бабай үлгәннәр иде инде. Шулар безнең ишек төбендә галошлар тора. Менә шул галошларны алып киттеләр. Әби белән бабай. Төшемдә. Шуннан минем күңелемә курку керде инде. 41 елны сугыш башланды бит инде. Сугышка китте әти, әнкәй калды. Без өч бала, энем бар, сеңлем, энем, мин. Миңа 13 яшь ул вакытта. Э, сеңлемә 9 яшь, энемә 7 яшь. Өч бала. Шуннан әнкәй бер 8 айдан соң әнкәем минем үлеп китте. Без ятим калдык. Олың иң олысы мин. Ул балалар чыгып шул зиратка карап җылап торалар иде инде. Ашарга керәбез. Мин бер нәрсә белмим, бер нәрсә белмәгән килеш мин калдым. Бер нинди эш белмим мин. Менә шул килеш мин калдым ятим. Өч баланы карарга кирәк, тормыш алып барырга кирәк. Үлмәскә кирәк. Ул вакытта бит ачлык китте бит инде 42 нче ел. Кешенең йөзе сарыга әйләнде. Ул вакытта ачлыктан теге яшел үләннәр ашап. Теге ат колаклары, кыр суганы. Шуларны саталар ие, шулар белән ашлар пешерәләр ие. Ат колакларыннан пирожкилар пешерәләр, аш аш алабутадан, алабутадан аш ашыйлар иде. Халык шундый хәлгә төште. Бәрәңге, бәрәңге яфракларыннан ашлар пешерәләр иде ул вакытта, беләсең. Шундый авыр чорлар. Әле юллар төзәтеп йөрдем әле мин. Ураклар урдым мин, печәннәр җыйдым, чаптым, бер нәрсә бар, Колхозда бөтен эшне эшләп килгән кеше мин. Бөтен эшне. Бер гектар миңа урак урырга бирделәр. Менә болай итеп урак урган вакытлар. Шулай итеп бер гектар. Беләсезме, ул кечкенә 13-14 яшьлек бала, балага ризыкны менә шушында, менә шушында күтәреп ташыдык без өч бала. Шул хәтле минем шуннан чыгып калды булган. Белмәдем мин аны, аңламадым да нәрсә икәнен. Позвоночник, сколиоз. Менә мин хәзер уйлап торам, ничек мин яшим икән? Тапкан бер сүз, имеш, саескан да саескан! Үзең кем соң ул хәтле? Үзеңнең Кәҗә Солтан кызы икәнлегеңне онытма әле! Башың беткере! Закир! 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 Әтинең энесенең кызы Зөбәрҗәт исемле. Ул тоже артистка буласы килә, кино актрисы буласы килә аның. Казанда бит бөтен киноларны карап бара, спектакльләр карап бара, миңа кайтып сөйли бөтен нәрсәләр, яңалыклар, э, җырлар, биюләр өйрәтә дә инде ул э, менә Казаннан кайтып. Э, менә ул минем артистка булырга теләгемне бик яхшы беләдер. Иә. Шуннан соң карый, объявление тора. Бу хәзер сугыш бетте бит 45 нче елны. Әти кайтты. Әти кайтканнан соң 8 ай тордым мин алар белән. 1946 ел булды. Роза, әгәр синең артистка буласың килә, менә мин объявление күрдем, театр каршында ачыла икән студия, шуңа студентлар җыялар. Әгәр дә ни булса, тизрәк кенә килеп җит. Тавышым әйбәт булды. Природный табигать биргән тавыш миндә. Мин укымаган, минем музыкан, музыкадан грамотам андый юк. Менә шуннан минем э, теге э, алган вакытта җырлатып карадылар. Шуннан укып киттем мин 46 елдан. Аннан соң инде 48 елны бетереп, ул студияне шуннан мине калдырдылар театрга. Җырчы буларак. Җыр. Чөнки берәү дә юк җырлаучы. Хәзер дә юк. Хәзер дә бар дип әйтмим. Ул җырлыйлар алар. Тавык та җырлый. Тавык та үзенчә бик матур итеп җырлый. Ә менә менә шундыйрак. Ә җырлый, җырлый белә торган кешеләр кирәк. Театрда. Сакалыма күз тимәсен, сыйфа буегызга да, тагын шулай чакырыгыз бәбәй туегызга да. Ой, тора, шулай утыра, тора. Минем минем бик зур булган, һич килмәгән төше юк. Хатыны бар, дипломы бар, туганнар да Шулай утыра, тора. Эй, Саймапа, Пар килгәннәрдерме, юкмы, киленне күрмәгән бит әле. Килен чибәр. Шулаймы? Эшлиме, укыймы? Укый, Саяз белән бер институтта. Алай икән. Аргы яктан килмәдек без, илге яктан килдек без. Сез сагынганны белмәдек, үзебез сагынып килдек без. Ой, тора, шулай утыра, тора. 51 елны Галия Бану спектаклен куйдылар. Галия Бануда миңа бирмәделәр рольне. Чакырдылар белән опера театрыннан. Ну, опера җырчысы р хәрефен әйтә алмыйдыр әле ул. Актерский бер нәрсә юк. Только җыр. Бер айлап аның белән репетиция ясадылар. Миңа ул вакытта Кәрим Гыймранов дигән бер баян иде инде, директор. Рауза карабрак утыра, сиңа да уйнарга туры килмәгәе дип әйтеп куйды ул. Мин болай да инде массада катнашабыз, минем рольләрем бар. Мин беләм бөтенесен. Мин э, чөнки авылда да мин әнә Галия әнкәйләр куеп йөргән вакытлар бит инде минем колагымда калган. Э, мин ул миңа бик каты таныш. И шулай йөрәк әрни, уйныйсы килә, репетиция бирмиләр, юк, репетиция юк, утырам. Шуннан соң мине чакыртып алды. Ширазанович Сарымсаков иде ул вакытта безнең главный режиссер инде. Роза, давай син күп нәрсәне беләсең, нәрсә киген, шуның белән уйнарсың, син бүген уже кич белән Валя Бануны уйныйсың. Шулай иттереп, мин Валя Бануны уйнап киттем 51 нче елны. Бер репетициясез. Халык, халык Галябану халык. Билетлар юк. Ишекләрне вата-вата керәләр кергән вакыт, халык бик каты йөрде ул вакытта. Менә шундый Галябану Әллә ни хәтле кул чабып тордылар мин уйнаганнан соң. Рауза апа театрда үзен үзе тудырган актриса. Аның кебек тырыш, аның кебек максатчан, гомумән кеше буларак менә була бит шундый кеше. Төнлә кушсаң, әйдә Роза апа, Менә шушы сәхнәне эшлик әле дисәң, Роза апа тора да сразу эшли башлый. Менә бер нинди. Менә ул Галия Бануны бирмәгән килеш, менә бүген кереп уйна дип әйткәнгә генә кереп уйнаган роле. Зәңгәр шәл шулай ук. Менә күрәсезме? Татар хатын ниләр күрми. Нәкъ шундый менә. Нәрсә дигән сүз? Ул әзер булган уйнарга. Малаем шуңа өйләнгәч, җылый-җылый күз яшьләрем кипте. Күңелем катты. Анысы бит әле аның фаҗига түгел, Вазифа ханым. Әйе, сезгә әйтергә ансат. Сезгә аны моннан тизрәк кенә куып чыгарырга кирәк тә, тизрәк кенә аңардан котылырга кирәк. Ә безнең урында сез нишләр идегез? Минме? Анымы? Мин аны милиция чакырып, сөйрәп чыгарып аттырыр идем. Рауза апа үзе бер чор. Ул безнең өчен бик кадерле кеше. Мин бәхетле аны белән бергә, шушы театрда, шушы сәхнәдә бергә аның белән эшләүне. Ул безнең театрның моңы. Ул безнең Мәйсәрәбез. Аның кебек Мәйсәрәне җырлаган җырчыларны мин белмим. Аның үзенә бер төрле тавыш Ходай Тәгалә биргән. Шундый тавыш, шундый моң, моң. Роза апа, Роза апага артистка булыр, артист булыр өчен э, табигать Аллаһ Тәгалә бик юмарт бүләкләгән. Аның беренчедән чибәр, матур йөз, буйсын, Ачык дикция, сүзләр аның менә чатнап тора инде бөтен җирдә ишетелеп һәм әлбәттә сирәк кешегә генә бүләк ителә торган аның матур җырлый торган моңлы тавышы. Инна лиллахи ва инна иләйһи раҗиун, Аллаһу әкбәр. Чибәр кыз, йөзеңне ач. Ишаннар алдында һәр нәрсәне ачарга китап рөхсәт итә. Менә шулай. Ул Мәскәүдәге галәмәтне күрсәгез, аны күз алдына китерүе кыен. Бөтенесе бергә, бергә катнашып, менә Сабантуй ясыйлар. Зал, залда. Менә шундый галәмәтләр булды. Иң беренче татар музыкасы, зәңгәр шәл, билетлар юк та юк, аның белән сату итүчеләр ул вакытта монда асып куеп, э, билет э, э, сатмыйсызмы дип йөрүчеләр. Менә аннан соң чакырдылар атлы ниләрне, гаскәр китерделәр, милицияне китерделәр. Сакларга. Ага, ага. Бар шул, бар, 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 Хәзрәт, бар. хәзрәт, бу нишләвегез? Күкрәкләренә җеннәр уналаган көртле Мәйсәрә. Аларны тузгытырга кирәк, яле тагын карыйм әле, бисмилла. Хәзрәт, бу нишләвегез? Андагы җен оясын туздырырга кирәк, алар анда иманны кимереп яталар. Хәзрәт, болай ярамый, мин кычкырам Әнә күрәсеңме җеннәрен кычкыртмакчы була, тыңлама, син аларны тыңлама. Җенеңне качырыйк, җенеңне. Мин авыл кызы гына, мин эшем күп, эшләтәләр, эш күп, җырлыйм, халык йөри, халык ярата. Менә көнләшү бар. Көнләшү безнең иҗат кешеләре арасында көнләшү дигән әйбер бар инде бик каты. Алар миңа каршы нәрсәләр генә оештырып бетермәделәр. Әллә нәрсәләр, мин берсенә дә исем китмәде. Чөнки мине бик ярата дие. Завтруппабыз бар ие, Мәрьям апа Чанышева. Миндә бик күп хатлар, тамашачылар тарафыннан хатлар минем архивымда, алар иелеп торалар. Аннан соң ул антракт вакытларында, тәнәфес вакытларында печеньеләр кертәләр. Ул вакытта бит инде комсомол бар. Э, комсомол секретаре бар Роза Ибрагимова. Шуннан соң миңа әйтә, Роза ди, әйдә минем белән бар әле райкомда ди. Шунда алып китте мине үзе белән э, иптәш итте. Анда бер моряк бар ди, кайткан ди. Менә карарсың әле, э, карарсың әле ул җегетне ди миңа әйтә. Шуннан соң мин бар, аның белән бергә ияреп бардым, утырабыз. Эй, тыз да быз килеп бер моряк йөри. Тыз да быз тегендә бара, монда бара, тында бара, монда бара. Без кинога бардык бер мәртәбә. Икенче мәртәбә кинога барды, тагы чакырды. Бардык, култыктан да алмый, инсафлы, бернинди, э, мин әйтәм, эчәм икән бу кеше, күңелемнән генә уйлыйм инде, эчмим икән. Артист халыкны тормыш иптәше сайлау бик авыр. Чөнки Безнең менә дигән кызларыбыз бар. Искиткеч әйбәт. Менә э, сәхнәдән гашыйк булалар җегетләр. Әзрәк кенә гулять итәләр, өйләнешәләр. Бер ел торалар, көнләшә башлыйлар. Менә шуннан тормыш бетә. Аерылышалар. 66 ел яшәү дәверендә төрлесе булгандыр инде. Э, чөнки мин аны э, нәрсә дип әйтим, ярату бит ул Күп мәгънәне аңлата торган нәрсә. Яраты бар табигатьне ярату, яраты бар хайваннарны ярату, яраты бар киемне ярату, бер нәрсә. Ул тормышны хатын белән ирнең бөтенесен яратуга гына кайтарып калу ул дөрес булмас иде. Бер-береңне зурлау, бер-береңне аңлау. Менә ул бөтен ул яратуга да керәдер инде. Ну, ул ярату, э, шуңа күрә әйтәм мин, яратуга гына кайтарып булмый. Безнең бер малаебыз булды. Барак, ул э, баракның кырые пивнушка булган ул. Шуны квартира ясап биргәннәр аңа. 11 квадрат метрда пич, кирогазлар, сразу теге э, ишекне ачып керергә салкын керә торган ишеккә каршы ишек. Стеналарда боз. Менә шунда, шунда бала белән тордым мин. Бала не күпме авырды, ул бала белән газапландым. Бер халыкта шундый сүз бар. Э, бер ел артистка белән торган ир кешенең тормышы ике елга санала дип. Ул әйтә икән, әйе, әни, әтиең нишли әниең ачулаганда? Киенә дә чыгып китә. Әниең нишли? Артыннан тубаризка атып артып кала. Баланы калдырган кеше юк. Эшкә барырга кирәк. Шуннан соң мин аны алып киттем үзем белән. Дә, нидә, прожектордагы егетләргә мин әйтәм, сездә торып торсын инде бала, дип әйттем инде дә, анда калдырдым да киттем. Бер заманнарны безне мәчеттән картлар тотып чыгалар да, ике агачка бәйләп куялар. Шул вакытта теге җегетне бәйләп куялар, шәкертне, Дилүс Ильяс уйныйдыр, мине икенче агачка. Шуннан соң бер заман аны тавыш ишетелә балама тимәгез минем әнигә! Тимәгез минем әнигә! Җылыйк бала бер Бик кызгандым. Бик кызгандым, чөнки мин таба алмыйм бит. Без бит бала таба алмыйбыз. Артистларга бик авыр бит бала табырга. Юк. Мөмкинчелек юк бит, карарга юк. Мөмкинчелек юк. Э, менә шундый вакытлар үтте инде. Бик кызганыч булды. Минем икенче бала булмавым. Особенно мин теләгән идем кыз бала. Каты көлә торган гадәтем бар минем. Сәхнәдә дә, уйнаган вакытта да, гомумән, гомумән көлеп йөрим мин. Хәсрәтемне беркемгә дә күрсәтмим. Премьерга бала болай итеп җырлый торган иде ул. Тукта инде, тукта ярык быргы. Ничек мин шушы 90 яшькә килеп җиттем икән? Шундый авырлыклар күргән кеше мин. Авырлыкның да авырлыкларының ниндиләр генә, ниндиләр генә аның өстенә авыру. Аның өстенә килеп басты мине авырулар. Мин беркемгә дә әйтмәдем авырганымны. Миңа онкологический авыру да булды. 8 операция үткәрдем общий наркоз белән. Ул бер наркозны үткәрсәң, 10 еллык гомерең китә дип әйтәләр. Менә 10, әле мин общий наркоз белән генә күпме э, ни үткәрдем. Әле наркозсызларын исәпләп торган юк. Аланы мин бер театрда мине белмиләр иде. Алтын ачкыч белән көмеш йозакны ачсалар, бу сихерем шунда ачылыр. Ох, ох, Менә хәзер, Бикәмәт, менә шушы судан сиңа эчерткәч, беләсеңме, минем артымнан калмый йөрисең инде, Бикәмәт. Ну, аның бер ние бар, яхшы ягы. Туп-туры әйтә торган, тырыш, чисталыкны ярата торган, э, матур иттереп яшәргә миңа укып бетерергә дә ул ярдәм итте. И бүгенге көнгә кадәр безнең шулай җитүегезгә мин аңар ярдәм иткән булсам, аны яшәтер өчен, и хәзер дә әйтәм, мин яшим, аны яшәтер өчен. Минем бер нием дә юк, бөтен бурычым аны яшәтү өчен. 90-га кадәр яшәтәм дидем, яшәттем. Хәзер менә 95 дип әйтеп карыйм да, э, э, анысына бик ышанып җитә алмыйм. Хәтта 2-3 ел яшәтсәм, мин бик тыныч булыр идем.